Siz terazi наличникларын қарағыз әлі. Мен аларның бірсіне де тимедім. Bu наличниклар міне астағылар істегісінген алыштырдым. Астағылар олар 1961 елны үй салынғаш Ғариф абай тарафынан ішләп, менә шушында әліп қойылған наличниклар. Алар әліге қадер тұралар. Әлі биннен сында бик ұзақ еллар яшәрдер. Ғариф абай деді. Ғариф абайны білесізме кім екенін? Менә ул нәселдән кемнәр чыкканын. Ғариф абый ул бүгенге көндә инде безнең менә Гагарин кубогында безнең хоккей командасы, Акбарыс командасының вратары Эмиль Гариповның бабасының бабасы. Бабасының атасы Ғариф абый. Бабасының атасы менә шул ясап биргән. Аларның да нигезе Аллага шөкер җиһазлар, үй җиһазлары. Менә бу шкаф дип җөрибез инде без аны. Монда савыт савада була, монда утырып, аның бик хикмәтле итеп менә бу капкачы ачыла. Аның бу менә уйларга кирәк бит. Карагыз сез моны. Менә шулай иттереп астың да, моны төшердең дә ул истәлгә әйләнә. Истәлгә әйләнде инде, син рәхәтләнеп, элек монда мондай перчаткалар ятмыйдыр я, монда дәфтәрләр, монда уку әсбаплары, ручкалар. Мин инде һәрберсендә менә монда әйтик, ручкалар, монда дәфтәрләр була. Һәм шушында мин дәрес хәзерли торган идем. Ул уйланылган. Мин хәтерлим әле шушы шкафны әтием белән ат чанасына салып, түбән иштагы Хидият абый дигән ис китмәле, менә шушындай бик хәвәс, шушындай балтастасы барые, ул менә аны шушындай тәртип менә шушы кыяфәткә китереп бирде. Күреп, менә тәхеттә утырган шикелле бу татар иленең иң дәрәҗәле урыны бу менә шушы Кәнәфи. Кәнәфи Мөхәммәд Мәтиевнең бу бик күп кенә романнарында ул аны сөйли, ул турында бигрәк тә безнең Арча ягы авылларында, өйләрендә күренә торган менә шушындай диван Кәнәфи. Монда инде кунакка килгән иң ихтирамга лаеклы кешеләрне түрдә утырта торган булганнар. Менә бу Кәнәфине безнең әтиемнең олы абыйсы Гыният абый без аны дәват итеп җиретер. Шул ясаган Кәнәфи бу. Менә аның бу кырыйларын карагыз сез, ничек матур итеп җайлап, менә монда килеп балалар башыда бәрелмәсен, ул матур булсын. Монда килеп кеше дә үзенең аягы белән бәрелмәсен. Мин инде аны үземчә акырынып ныгыт каладым. Әмма сез аны карагыз, менә нинди матур аның узырлары. Аның кайберләре менә ватылып киткән булган, югалган иде, әмма ләкин фигуралар бит матур. Монда карасыз, нинди нечкә билле кыз бала менә, абысы биленә таяган бер пәһлеван җегетне хәтерләтә. Менә шушындай, булар имәннән, бу мәңгелек. Менә булар мәңгелек. Бу каркасы да мәңгелек. Бусы да мәңгелек. Булар чөнки барысы да кипкән имән агачыннан ясалган. Менә бу мәгәен безнең Урта Береза авылында булса, булар бер-ике генә гаиләдә сакланса. Мин аны шушындай үзебезнең реликвия итеп саклыйм, чөнки ул җип команда бар әле. Бусы менә дәват ясаган булса, менә монда алда безнең шушындай өстәл. Bir zamanlı şuşu virandını tüzegəndən sonra baş vatam qaysı kibitdən tabıb alayım ikən, biz bittinimiz qaytıb tüzülüşüb otururluq istəldim. Yox, Kazan qalasından da taba almadım, Arşa qalasından da taba almadım. Bir zaman özümün sarayıma kirsəm, abim yasagan şuşu istəldir. Менә монда тагын бер төре бар әле ул тәрәзәналистның. Мен бусын ким ясаганын белмим, әмма инде бусы моның аз гына бик тыйнак кына, җиңел генә, әмма дә ләкин анда инде кош урынына эштән инде матур бер әйбер ясалды. Ул чәчәк мул, йолдыз мул, һәм шунысын һәрбер останың үзенең уе, үзенең фикере, үзенең күзаллавы булган. Менә шушы әйберләр әлегә кадәр дәвам итәләр. Безнең осталарыбыз әлегә кадәр бар. Ул уен кораллары ясаучы осталарыбыз да бар, безнең милли кораллар ясаучы осталарыбыз да бар.